призывник Анчушин Роман Александрович на призывную комиссию прибыл. Быел медицина күзәтүендә узган еллардан айырмалыклар да бар. Бер-береңнән ераграк утыру һәм коронавируска тест тапшыру. Әмма дистанция бердәмлеккә, дуслыкка киртә түгел ди егетләр. Быстро все, то есть я сделал. Табибларда тикшерүне тиз бара, чиратта озак көтүп торасы юк. Бер көн эчендә барлык документларны да тутырып өлгердек. Быел язын 3000 артык татарстанлы хәрби хезмәткә китә. Белгечләр фикеренчә, аларның сәламәтлеге яхшы, физик әзерлек тә тел-теш тидерә торган түгел. Пандемиягә карамастан чакырылыш тулы күләмдә уза. Гаскәрләргә беренче узату 21 майга билгеләнгән. Отправка воинских команд со сборного пункта республики. Тулы дезинфекция узган транспортта китәчәкләр, хәрби хезмәткә чакырылучылар төп пассажирлар агымыннан изоляцияләнгән вагонда барачак һәм саклану чараларыннан файдаланалар. Озата баручылар 2 атналык карантинга китәчәк. Барысы да инструктаж буенча башкарыла. Барлык кагыйдәләрне белү шарт. Ашау, эчү аерым, аралашканда социаль дистанцияны истән чыгарга ярамый. Сегодня татарстанцы проходят военную службу. Егетләр Калининградка, Камчаткага, төрле хәрби округларга китәчәк. Бу Төньяк флот, Балтык, Кара диңгез флоты һәм башкаларны әйтергә мөмкин. Армиягә киткәнче тупланган ныклы физик әзерлек егетләргә теләсә нинди гаскәрләрдә үзләрен уңай яктан күрсәтергә мөмкинлек бирә. Флотта, президент полкларында һәм башка элитлы гаскәрләрдә бигрәк тә кайберәүләр фәнни ротларга алына. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.